إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cebrail hadisi xizmati bilan tanishuvimizni davom etamiz. Alhamdulillah, biz sizning bilan namozning shartlarini qarab keta boshladik. Ne sababli biz namozning shartlarini qaraymiz deb esga tushirib o'tamiz. Cebrail alayhissalom payg'ambarimizga kelib, "Ya Muhammad, akhbirni anil islam." Ey Muhammad, menga islom haqida xabar etali dedi. Ya'ni narsa ol islom deb aytdi. Ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam anlatып keta boshladi. Islom ул синең Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы бер нинди илаһ тә юк һәм Мухаммад аның илчесе дип шаһадат китерүең, намаз торгызуың, ягъни намаз укуың диде. Һәм без сезнең белән менә шушы намаз бүлегендә. Һәм Шейх Усаймин монда намазның шартлары, намазның арканнары, намазның ваҗибатларын да карап китә. Шуңа күрә дә без намазның шартлары бүлегендә. Беренчесе булды, намазның иң мөһим шартының берсе, аның вакыты керү. Кичә шуны карап киттек. Һәм бүген без сезнең белән тәһарәтле булу, намазның шараттагы шарты ул тәһарәтле булу. Шейх Усаймин рахимахуллаһ булай дип әйтә. Намазның шараттагы шарты тәһарәтле булу. Тәһарәтсез укылган намаз кабул булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тәһарәте бозылганнан соң, кире тәһарәт алмыйча торып, берегезнең дә намазы кабул булмаячак дип әйткән. Әле хадисне Имам Бухари китерә 135 һәм Имам Муслим китерә 225 номер астында. Кеше тәһарәт алыр рәвешен бары тик Аллаһ аңа әмер иткәнчә генә башкарырга тиеш. Әгәр дә кеше тәһарәтсез халәттә булса, тәһарәтсез халәт, монда әйтәгез менә комментариядә астышырбан китгәле. Тәһарәтсез халәт кеше хәдәс дип атала. Кеше хәдәс дип атала. Кеше хәдәсне юкка чыгару максаты белән кайбер әгъзаларны юу, кайберләрне мәсех кылу, ягъни юыш кыл белән сыпырып алу, тәһарәт алу дип атала. Арабча гуду. Тәһарәтне боза торган 4 сәбәп бар. Әйдә шуны карап китик. Бу әле асты шөрмәдә бу Шейх Усайминның сүзләре түгел. Тәһарәтне боза торган 4 сәбәп бар. Беренчесе, сидек җенес органнарыннан һәм арткы яктан бәүл, сидек дип әйтик, мәзи, ягъни җенси теләк янганда бүленеп чыга торган үтә күренмәле я башка сыйкшык, тизәк яки газ бүленеп чыгу. Икенчесе, йокымсырап алудан тыш тилерү, хуштан язу яки йокы аркасында акылны югалту. Ягъни йокымсырап алудан тыш. Ягъни йокымсырап кына алсаң ярый. Мәсәлән, синең күзләрең йомылып китте, синең башың шайкала башлады, ләкин син нәрсә булганын ишетәсең, сизәсең, әле тулайым акылың китмәде дип әйтик. Әле сизәсең бар нәрсәне дә. Бу кермәй нигә тәһарәт бозуга. Өченчесе, ризыкка дөя итен куллану. Дөя итен ашау, шулай ук уразаны боза, дөя уразаны савырла. Тәһарәтне боза, дөя итен ашыйсың икән. Ләкин алимнар әйтә, дөя шулпасы эчәсең икән, дөя итеннән пешергән аш, мисал шулпасын, бу тәһарәтне бозмый. Һәм 4нчесе, җинси әгъзага турыдан туры тию. Инде тәһарәтне боза. Чөнки пәйгамбәрбез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям, бәттә китте. Тәүдән кайһак усыксаң. Ул да әйене белән әйттек бит инде, ул да ни тәһарәт бозыла. Дәвам итә Шейх Усаймин сүзләр. Әгәр дә кеше тәһарәтсез халәттә булса, кеше һәм зур йомышын башкарса, арт ягыннан һава чыкса, йокласа яки дөя итен ашаган булса, бу очракта ул тәһарәт кенә алырга тиеш була. Тәһарәт алыр өчен һич шиксез үтәлергә тиеш булган, ягъни фарыз булган кайбер гамәлләрне башкарырга кирәк. Тәһарәтнең фарызларына түбәндәгеләр керә. Битне юу беренче. Һәм монда асты шөрмәдә әйтелә.
Игътибар итегез, монда кулны юу хакында әйтелми. Без бит иң беренче кулны юабыз тәһарат алыннан. Ни өчен монда тәһаратның фарзларыннан иң беренчесе битне юу дигән? Менә хараңлык китә. Ни өчен? Чөнки тәһарат алыр алдыннан кулны юу фарзга керми, мустахаб булып исәпләнә. Әмма йокыдан торганнан соң тәһарат аласың икән, бу очракта кулларны юу фарз була. Битне юу түбәндәгедән гыйбарәт. Маңгай өстеннән, ягъни шәш үсәргә тиеш булган җирдән алып, ни өчен шәш үсәргә тиеш булган дип әйтәбез? Чөнки кайбер кешеләр пеләш, аларның шәшләре бөтенләй теге баш артыннан үсә башлый. Менә бар бит теге алдында шәшләр юк. Теге Ленин башлы дип әйтәләр инде. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, менә әгәр әйтсәләр, мәсәлән, шәш үсә торган җирдән дип, алар субханалла кайдан шу баш артыннан башланып юрлар ишлай бит. Ләкин монда шәш үсә торган ти, менә шәш асылда кайсы җирдән үсә? Менә маңгай. Менә тотып кына карасаң да күрәсең битне кайдан шәш. Менә битне ю түбәндәгедән гыйбарәт. Маңгай өстеннән, ягъни шәш үсәргә тиеш булган җирдән алып, ияк астына кадәр, иякнең асты. Менә ирләргә дә кагыла, әгәр аларның сакаллары бар икән, сакалларны юбу фарздыр. Кемнәр мәсәлән сакал, теге муеннарын, ияк асларын теге юрга мөмкин тәһарат алганда. Юк. Синең нәкъ менә сакалың менә синең кайда үсә башлый, кайда сакал дигән нәрсә, ияк. Менә шунда кадәр юларга тиеш, монда астан һәм үскә. Һәм уң колак йомшагыннан алып, сул колак йомшагына кадәр. Нәкъ менә шушы колакның йомшакларына кадәр тиерлек итеп, менә шушы битләрдә. Менә бала чагалар бит теге алдын гына борын өстен генә күз асларын гына ышкып куялар бит юк. Бала ярамый. Нәкъ менә бөтен менә шушы җиреңә синең су тиергә тиеш. Әгәр су тимәде икән, синең тәһаратың дөрес түгел. Әлеге җирләре. Шуңа күрә менә шушы бигрәк тә менә уң колак йомшагыннан алып сул колак йомшагына кадәр булган араны игътибар итәргә кирәк һәм балаларга да өйрәтергә кирәк. Монсы булды бер битне ю, фарыз, тәһаратның фарызы. Икенчесе, кулларны бармак очларыннан алып, терсәкләргә кадәр аларны кертеп юу. Менә шуңа машалла игътибар итәргә кирәк. Күп кешеләр менә моны белми. Мәсәлән, тәһарат алыр алдыннан башта теге мустахаб амал булган кулларны юалар бит инде. Буз куясыңмы? Кулларны юалар, теге бармак араларыннан ышкып юалар да, соңыннан теге битне юганнан соң кулларны терсәккә кадәр юарга кирәк булганда, алар кулларын бармак очларыннан алып юмыйлар. Алар менә шушы беләзек дип аталамар. Беләзектән генә башлар. Беләзектән алып терсәккә кадәр юалар, бармакларын кертеп бармак араларыннан юмыйлар, машалла. Бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел. Шуңа күрә менә моңа бик тә игътибар итәргә кирәк, машалла. Менә син беренче тапкыр тәһарат алдың, кулларыңны юасың, үзең башта 3 тапкыр бармак араларын, битләреңне юлың азарсың. Соңында кулны юганда һич шиксез син шулай ук кире бармакның очларыннан алып, менә шу бармак араларын ышкып, терсәгеңә кадәр юрга тиеш. Бу тәһаратның фарызы булып исәпләнә, машалла. Аннан соң тәһаратның фарызына шираттагысы башны сыпыру, ягъни мәсх кылу. Һәм шираттагысы аякларны тубыкларга кадәр аларны да кертеп юу. Аллаһ субханаһу ва тааля шулай дип әмер итә бу Әл-Мәйдә сүрәсенең 6-нчы аятында, якынча монда Аллаһ Тәгалә башлый: "Я айюхаллазина аману, иза кумтум иля-ссалати фагсилу вуджухакум ва айдиякум илал марафиq вамсаху бируусикум ва арджулукум илал ка'байн." Якынча мәгънәсе: "Эй иман китергәннәр", ди Аллаһ Тәгалә. Менә шуңа игътибар итегез. Тәк кенә торабыз, матурлар. Аллаһ Тәгалә Куръанда "Я айюхаллазина аману" дип әйткән, "Эй сез иман китергәннәр" дип. Ибн Аббас әйткән, әгәр дә сез "Я айюхаллазина аману", "Эй сез иман китергәннәр" дигән сүзне ишетәсез икән ди, игътибар итегез. Ник игътибарлы булыгыз? Ни өчен? Монда сезнең өчен я Аллаһ Тәгаләнең әмер, я сезнең өчен Аллаһ Тәгаләдән булган нинди дә булса тыю, ягъни запрет. Шуңа игътибар итегез ди. Я айюхаллазина. Бу әйтмәй Аллаһ Тәгалә, "Эй сез кешеләр", нәкъ менә иман китергән мөселманнарга әйтә: "Эй иман китергәннәр, без шул вакытта колакларыбызны торгызып куярга кирәк". Тәк, "Эй Аллаһ, нәрсә дип әйтәсең син?" Яки бу әмер Аллаһтан, яки нинди дә булса тыю.
Шуңа игътибар итегез дия. Ибн Аббас инде беләбез, ул безнең Куранны тәфсир кылучы зур галимебез, сахаба. Әлеге аятның якынча мәгънәсе Әл-Маида 6-нчы аят: "Эй иман китергәннәр, әгәр дә сез намазга басырга теләсәгез, битләрегезне һәм кулларыгызны терсәкләргә кадәр, ягъни терсәкләрне кертеп юыгыз, башларыгызга мәсех кылыгыз, ягъни юш кылларыгыз белән сыпырыгыз, аякларыгызны да тубыкларыгызга кадәр, ягъни тубыкларны кертеп юыгыз" ди. Коръәндә аерым искә алынмаса да, авызны чайкау һәм борынны сөңгерү шулай ук битне юуга керә. Кулаклар да башка керә. Шуңа күрә башка мәсех кылганда кулаклар да сөртелергә тиеш. Булай эшләү фарыз булып тора. Тәһарәт алганда кеше менә шушы 4 әгъзасын юарга тиеш. Ю өчәр, ә мәсех кылу бер генә мәртәбә башкарыла. Һәм рәшнә дә кайбер мәсьәләне дә карап китик. Менә шул мәсех кылуга килгәндә, кайберләрдән күрергә туры килә. Менә башларына мәсех кылалар, кулакларына мәсех кылалар да, һәм соңыннан кулларының арты белән тыльная сторона дип әйтгәндә писти муеннарын сыпыралар. Муеннар сыпыру ул пәйгамбәрнең сөннәтендә килми. Муенны сыпыру пәйгамбәребезнең сөннәтендә килми. Моны эшләү кирәкми. Һәм шулай тәһарәт алганда шуңа игътибар итегез. Хәдисләрдә килә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм авыз борынны чайкаганда, хәдисләрдә килә бер уч, менә син су аласың бит инде һәр борынны чайкыйм дип. Синең борының да, авызың да, борының да менә шушы бер уч судан алынырга тиеш. Ягъни син аерым су алып авызыңны чайкатырга һәм аерым су алып борыныңны чайкатырга тиеш түгел. Чөнки пәйгамбәрбез сөннәте буенча алай килми. Ничек эшләнә? Менә син кулыңа су алдың, шул суның яртысын син авызыңны чайкатырга кулланасың. Менә алдың да авызыңа кертте, авызыңны чайкадың һәм шул мәртәбә төкердең һәм кулыңда калган су белән кире борыныңа шуны сеңгереп кертеп җибәрәсең дә сул кулың белән сеңгерәсең. Шундый пауза. Яисә инде сырады эшлисең. Ягъни авызыңа аласың яртысын һәм шул ук моментта борыныңа да аласың. Һәм соңыннан авызыңнан чайкап төкерәсең, борыныңны сеңгерәсең. Ягъни беренчесе булды. Су алдың, авызыңа чайкадың, төкердең һәм шул кулыңда калган су белән борыныңа суырып алдың. Һәм суырып алганда да пәйгамбәрбез әйткән, әгәр ураза тотмаган булсаң, ныгытып тирәнгә суырыгыз дигән сүзне. Менә әйттеләр теге баш миенә кадәр барып җитсен диләр. Менә бу борын ишләре ачып тора бит кара вакытта су тирәнгә кереп киткәндә. Алганда тирәнрәк алыгыз диде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Пәйгамбәрбез әйтте димен. Нигә дигән сорау монда инде бирелми. Ураза вакытында тирәнгә алмагыз диде. Һәм икенчесе ничек булды? Шул бер учтагы суны сразу яртысын авызга алдың һәм сразу шуны борынга да кертеп җибәрәсең. Менә шулай эшләнергә тиеш пәйгамбәрнең сөннәте буенча. Еще, если суюк, а сегодня тахарат поле, да, но я была... Янсыт. Кызым, тәяммум. Ком Шейх Усаймин дәвам итеп әйтә. Монда нәрсә диде? Ю шәр әмәсе кылу бер генә мәртәбә башкарыла. Шулай ук сөннәттә килә мөхтәрәм җәмәгать, тахарат алганда йокыдан торганнан соң син һичшиксез 3 мәртәбә юырга тиеш әгъзаларыңны. 3 мәртәбә, мәсех инде бер генә мәртәбә кылына. Йоклаганнан соң йокыдан торгач дип әйттек. Булай башка вакытта син шулай ук сөннәттә килә бер тапкырда 1 мәртәбә генә дә аласың. Һәм шулай ук 2 мәртәбә дә аласың. Кайсысы моның иң яхшысы? Иң яхшысы булып тора, өчесен дә куллану. 3 тапкырда ал, 1 мәртәбәдә ал, 2 мәртәбәдә ал, һәммәсе дә сөннәттә килә. Син менә шул сөннәтләрне яңартучы булачаксың, иншаалла. Ләкин 4 мәртәбә ярамый, 3тән дә күбрәк ярамый. Шейх Усаймин дәвам итеп әйтә. Истинҗа белән истиҗмарга килгәндә, алар берничек тә тәһарәт белән бәйле түгел. Нәрсә соң истинҗа һәм нәрсә соң истиҗмар? Хәзер асыл шөрмәдән карап итәбез. Истинҗа дигәне, ул йомышны башкаргач, нәҗес чыккан урынны су белән юып чистарту. Нәрсә булды истинҗа?
Менә авыз белән чистарту, әй субхан. Тыңлап торабыз. Истинҗа йомышны башкаргач, нәҗис чыккан урынны су белән юып чистарту. Менә син йомышладың, су белән чистартасың, сатыла истинҗа дип. Истиҗмар ул йомышны башкаргач, нәҗис чыккан урынны салфетка, кагаз ише нәрсә белән сөртеп чистарту. Тәһарәт алганда менә шуны кайберләр уйларга мөмкин, менә шул йомышларны йомышлагач, зурысы булсын, кичесе булсын, син обязательно башта, мәсәлән, кагаз белән чистартырга тиеш, соңыннан су белән юып чистартырга тиеш дип. Юк, андый нәрсә обязательно. Син я су белән генә дә юа аласың, син я кагаз белән генә дә, яисә кагаз ише нәрсә белән генә дә юып чистарта аласың. Ягъни кагаздан соң обязательно су дигән нәрсә юк. Ләкин төп нәрсәсе, иң мөһим нәрсә булсын, ул чиста калырга тиеш, тизәк, яисә бавыл сидек тамчылары калырга тиеш түгел. Менә Шейх Уthaymin әйтә. Истинҗа белән истиҗмарга килгәндә, алар бер ничек тә тәһарәт белән бәйле түгел. Бу бик тә мөһим мәсьәлә. Әгәр дә берәү кеше яки зур йомышын башкарганнан соң истинҗа яки истиҗмар кылса, соңыннан үзенең эшләре белән мәшгуль булып йөргәннән соң намаз вакыты җиткәч, ул тәһарәтне бары тик шушы 4 әгъзасын юып кына башкара. Аңа кеше һәм зур йомышын башкара торган әгъзаларын юарга кирәкми. Чөнки истинҗа ул нәҗистән арыну, бәвел һәм тизәк калдыкларына чистарыну өчен генә. Әгәр бу нәҗис юк икән, аны икенче мәртәбә юарга кирәкми ди. Хәзер аңлатып китәбез. Нәрсә әйтергә телисең Шейх Уthaymin? Шейх Мухаммад бин Салих рахимахуллах бу сүзләре белән шуны аңлатырга тели. Тәһарәт алыр алдыннан күп кешеләрнең бәдрәфкә кергәннәрен күрергә туры килә. Алар тәһарәт алыр алдыннан кеше һәм зур йомышларын башкармаган булсалар да, барыбер һич шиксез истинҗа кылып алырга кирәк дип уйлыйлар. Әле ул гына да түгел, хәтта арт якларыннан һава чыккан булса да, шул җирне юып алырга кирәк дип исәпләүчеләр бар. Алар шушы гамәлне тәһарәтнең бер өлеше дип уйлыйлар. Бу гамәл бер дә дөреслеккә туры килми, чөнки юар нәрсәне генә юалар. Кеше йомышыңны башкарсаң, юып чистартасың, зур йомышыңны башкаргач та юып чистартасың, арт ягыңнан һава чыкса, аның нәрсәсен юасың? Булай эшләү бидгать була. Шушы гамәлне башкарып гынаһ кыласың. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кем безнең әмребез булмаган гамәлне кыла, аның ул гамәле кабул булмыйча кире кагылачак дип әйткән. Моны Имам Бухари китерә 135 һәм Имам Муслим китерә 225 номер астында. Просто тәһарәт алырга я. Әйе, син мәсәлән, аңлатыгызмы син нәрсә дип әйтелгәнне? Кайберләр, мин үзем дә безнең мәчеттә бер бабай бар иде. Шулай, ул иртәнге намаздан шулай эшли торган булган. Юк. Менә алар эшке киемне сөннәтләү дип атыйлар аны. Теге эшке киемне менә трусик диләр бит инде. Трусикне сөннәтләү ди. Бәтем нәрсә соң трусикне сөннәтләү ди? Хәзрәт, нәрсә соң трусикне сөннәтләү ди? Шул ниләрне ди? Обязательно юып чистартырга кирәк ди, агъзаларыңны ди. Теге тәһарәт алдыннан ди. Юк ди, кайнан ди нәрсә. Әгәр син йомышыңны башкаргансың икән, юып чистартырга кирәк. Син йомышыңны башкармаган булсаң, әйтмәгән булсаң, нигә юып чистартасың аны? Чистартырга кирәк булган нәрсәне генә чистартырга кирәк. Менә шуны әйтә Шейх Уthaymin, ягъни нәрсә диде ул? Истинҗа белән истиҗмарга килгәндә, алар бер ничек тә тәһарәт белән бәйле түгел диде. Тәһарәт аласың килә икән, бары тик менә шу 4 агъзаңны юып, шул мәсех кылып кына куясың. Шейх Уthaymin дәвам итеп әйтә, рахимахуллах. Дөрес фикер буенча, әгәр дә берәү нәҗесе булган әгъзасын сөртергә онытып тәһарәт алса, аның бу тәһарәте дөрес була. Чөнки истинҗа белән тәһарәт арасында бәйләнеш юк. Хәзер аңлатып китәбез моны да. Мәсәлән, берәү кеше йомышын башкара һәм уйланып китеп истинҗа кылырга оныта ди. Тәһарәтен алып чыгып китә. Соңыннан аның истинҗа кылмаганы исенә төшә. Киемен алыштыра, чөнки бәүл тамчылары киеменә тигән. Сорау: бу кешенең тәһарәте бозыламы? Җавап: юк, аның тәһарәте бозылмый. Шул килеш алган тәһарәте дөрес булып кала.
әмма аңа әлеге кием белән намаз укырга ярамый. Ни өчен? Чөнки кеше имешен башкаргач, аны юмады һәм шушы бәүл тамчылары киеменә тиде. Шуңа күрә киемен генә алыштыра, тәһарәт алган булган икән, тәһарәте бозылмаган икән, шул тәһарәте, ул шушы тәһарәтендә йөрүен дәвам итә. Насып булды тәһарәт хакында бер-ике генә сүз. Тәһарәт, машалла, тәһарәт мәсьәләсе, менә гусул мәсьәләсе Шейх Валидның бик яхшы китабы урыс телендә. Менә шушы тәһарәт һәм гусул мәсьәләләре. Һәм анда тәһарәт алуның да сөннәт буенча килгән төрле вариантлары бар. Менә мәсех кылуның беренче варианты килә. Мәсьәләләре менә бик яхшы, бик кызык китап, безнең хыял бар. Аны әлбәттә укырга, таныштырырга әлеге китап белән. Иншалла Аллаһ Тәгалә җиңләсә, бәлки танышып та китербез. Монысы булды кыскача гына тәһарәт мәсьәләсендә. Шәрәттәге хөкемне карап китә Шейх Уфәймин, гусул алу хөкеме ди. Әгәр дә кеше зур хәдәс хәлендә булса, нәрсә ул зур хәдәс? Гусулсыз халат зур хәдәс дип атала. Зур хәдәсне юкка чыгару максаты белән бөтен тәнне юу гусул дип атала. Шейх Уфәйминнең сүзләрендә әйтәбез, әгәр дә кеше зур хәдәс хәлендә булса, мәсәлән, җүнүб халатында ул чагында гусул алырга, ягъни бар тәнен су белән юарга тиеш була. Аллаһ Субханаһу ва Тааля моның хакында булай дип әйтә: "Ва ин кунтум җунубан фаттахару". Да, адресай. Фаттахару. Әгәр дә сез җүнүб халатында булсагыз, гусул алып, тулысынча чистарыныгыз дип әйтә Аллаһ. Әл-Мәйдә сүрәсе 6-нчы аят. Монда шулай ук авызны һәм борынны чайкату да керә. Чөнки алар бит булып исәпләнә. Шуңа күрә дә битне, йөзне, сакалны юу тиеш булган кебек, авыз, борынны юу да мәҗбүри булып тора. Алган гусул дөрес булып исәпләнсен өчен тәннең бар өлешенә дә су тую шарт. Бу гусулның фарызы була. Менә гусулның фарызы тәннең бар өлешенә дә су тияргә тиеш. Ягъни тиешле минимум. Суны кайдан куя башлавыңа карамастан, башыңнанмы, күкрәгеңнәнме, аркаңнанмы, билеңнәнме, яисә күлгә чумасыңмы, әмма шушы гамәлеңә кадәр гусул алу ниятең булырга тиеш. Гусул алганда тәһарәт алу сөннәт гамәл. Ул фарыз түгел. Ягъни гусул алыр алдыннан тәһарәт алу сөннәт булып тора ди. Амында асты шурмада әйтелеп китә, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям гусул алу рәвешен Сахих Аль-Бухари җыентыгындагы 248, 249, 257, 259, 265, 272 номер һәм Сахих Муслим җыентыгындагы 316, 317 номер белән килгән хәдисләр аша таныша аласыз. Нәрсә ди Шейх Уфәймин? Гусул алганда тәһарәт алу сөннәт гамәл, ул фарыз түгел диде. Ягъни нәрсә дигәнсез? Менә һәммәбез дә беләбез бит. Сөннәт алыр алдыннан без башта тәһарәт ала башлай бит. Кулларны юабыз. Нәкъ менә тәһарәт алган кебек. Тәһарәт алган кебек, ләкин аякларны гына җүми торабыз. Аякларны җүми торабыз. Шул тәһарәт алган кебек нәрсәне эшләдек, соңыннан инде бөтен тәнгә су куябыз. Баштан башлыйбыз. Башны 3 тапкыр, икенчелек булса, башка су куеп, бармаклары белән ышкып юешләтәсең чәчеңне. Әгәр андый итмисең икән, шул краннан гына куясың, юешләтәсең, һәм бөтен тәнеңне астан өскә, башта уң ягыңны, сул ягыңны юешләтеп чыгасың да, иң соңыннан аягыңны юасың, тәһарәт алып бетергәндә кебек, һәм менә шул синең гусул алуың була, машалла. Монсы инде иң камил рәвештә алынган гусул була. Гусулның иң минимумы ул бары тик теге башта тәһарәт алмыйча бисмиллах дидең, бөтен тәнеңне су белән куйдың, һәм бетте. Монысы тулайым, Если не спешишь, монысы минимум була инде. Монысы менә камил итеп алсаң. Суны кайтулын ышкып нитеп бөтен җиргә дә тиергә тиеш су. Тәк Шейх Уфәйминнең сүзләрен дәвам итәбез. Әгәр дә гусул алгансың икән, ул чагында тәһарәт алуның хаҗәте юк. Менә син гусул алып чыктың, һәм син йөрисең, гусул алдың икән, синең тәһарәтең бар дип тәшкиллана. Гусул алганнан соң, намаз вакыты җитә икән, хәл тәһарәт алыйм әле, мин бит тәһарәт алмадым, гусул генә алган идем дигән нәрсә булырга тиеш түгел. Шуңа күрә әйтә Шейх Уфәймин, гусул алгансың икән, ул чагында тәһарәт алуның хаҗәте юк.
Чөнки Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям гусул алганнан соң тәһарәт алган дигән дөрес хадисләр хәбәр ителми. Гусул алу булды. Һәм гусул мәсьәләсенә тагын бер нәрсәгә карап китергә мөхтәрәм җәмәгать. Җомга көнне без беләбез, җомга көнне дә гусул алу. Җомгага барыр алдыннан гусул алу бар. Бу мөһим әмәлләрдән булып тора. Һәм менә шунда шуңа игътибар итәргә кирәк. Менә бу кемнәрнең хатыннары бар дик. Әгәр-мәгәр ир белән хатын бергә калган булса, һәм гусул алырга кирәк булган булса, мәсәлән, аның җомгага да барасы бар. Һәм гусул да алырга кирәк. Җөнүб халәтендә калган. Бу вакытта җөнүб халәтендә чистарыну өчен син аерым гусул аласың. Җомгага барыр өчен син аерым гусул аласың. Менә шушы очракта. Бу безнең сәләфләребездән килә. Бер сахабадан килә. Бер сахаба, аның улы була, ялгышмасам, гусул ала торган була, һәм ул сорый: син ни өчен гусулны аласың? Җомгага барыргамы, әллә җөнүб халәтендә чистартыргамы? Ул чистарынырга ди, ярады, чистартырга, соннан соң җомга өчен тагын гусул ал дип әйтә. Һәм галимнәр шулай әйтә. Җомгага, әгәр син җөнүптән дә чистарынасың бар икән, җомгага да барасың бар икән, 2 гусул алырга кирәк. Аллаһу а'лам. Шәрәттагысы Шейх Утсәймин тәяммум кылу хөкеме, тәяммумны кузгатып китә. Әгәр дә кеше су таба алмаса, яки авыру булып, сәламәтлегенә зыян килер дип, су кулланудан курыкса, яисә бик нык салкын булу сәбәпле су җылытырга мөмкинлеге булмаса, бу очракта аңа тәяммум кылу рөхсәт ителә. Нәрсә соң ул тәяммум? Әнә асты шөрмәдән карап китик әле. Тәяммум ул чистарыну нияте белән хәдәсне юкка чыгару өчен махсус рәвештә туздан яисә туфрак куллану. Тәяммум кылу тәртибе түбәндәгечә. Иң беренче күңелеңнән ниятләү тиеш. Һәм күңелеңнән ниятләү тиеш дигәне мөхтәрәм җәмәгать, бу синең күңелеңдә илаһи ният кылдым, тәяммум кылырга дигән сүз түгел. Менә бу монда безнең ният темасы ул, монда тукталып тормыйбыз, ният темасында моны карап китербез. Ягъни ният булу дигән сүз нәрсәкә? Синең инде гамәлең алата, синең ният барлыгың. Тел белән ниятне әйтү ул дөрес ул әйтерсең, син Аллаһ Тәгаләдән көләсең килеп чыга. Аллаһ Тәгалә синең күңелдә нәрсә барлыгын белә, субхан, син Аллаһтан исенә төшерәсең әйтерсең. Я Аллаһ, мин синең ризалыгың өчен менә намаз укыйм, фарыз намаз укыйм, фәлән намаз укыйм, менә тәяммум кылам дип. Так, дәвам итеп әйтәбез. Иң беренче күңелеңнән ниятләү тиеш. Ягъни, всё, тәяммум. Иҗлис. Шуннан соң бисмиллаһ дип әйтеп, уч төпләре белән туфракка яисә тузанлы әйбергә бер мәртәбә сугабыз. Аңлашылдымы? Карагыз. Уч төпләрен алабыз. Менә уч төпләре. Бисмиллаһ дибез дә бер тапкыр сугабыз. Тузанлы җиргә яисә туфраклы җиргә. Һәм шул куллар белән битне сыпырып алабыз. Әгәр дә уч төбендә балчык кисәкләре калса, ул чагындан битне сыпырыр алдыннан аны өрүп, яисә учларны бер-берсенә сугып алып төшерергә мөмкин. Карагыз, менә бисмиллаһ дип әйттек, уч төпләре белән тузанлы яисә комлы җиргә сугып алдык. Әгәр калган булды икән, комнар, ниләр, балчыклар, шуны эшлибез. Или өрүп кулдан чыгарабыз, яисә инде кулдан бер-берсенә сугып төшерәбез дә эшлибез. Битне бер мәртәбә сыпырабыз. Менә тәһарәт алганда бер мәртәбә, мәсәлән, битне бер мәртәбә сыпырабыз. Теге байтырып ашкып юып ятырга кирәкми. Битне бер мәртәбә сыпырабыз. Соңыннан сул кул белән уң кулның бармак очларынан алып кул чугына кадәр һәм уң кул белән сул кулның бармак очларынан алып кул чугына кадәр сыпыру тиеш. Кул чугы дигәне инде нәрсә? Менә бу. Беләзек кистәе. Сәгатьләрне ниләрне кайнаталар. Ягъни син терсәккә кадәр шкарга тиеш һәм тәһарәт алганда кебек юып ятарга тиеш түгел. Ничек булды? Бисмилла. Сугып алдык. Кулда бар икән, өрдек, яисә бәреп төшердек, битне сыпырдык. Аннан соң сул кул белән уң кулның бармак очларынан өстеннән сыпырып алабыз. Мәсә кылган кебек кул өстеннән. Кулчыкларына кадәр бер һәм ике уң кул белән сул кулныкын бармак очларына, кулчыкларына кадәр хоп сыпырып алабыз. Бетте. Синең тәһарәтең бар дип шутлана. Бары бер мәртәбә генә башкарыла. Моны әгәр танышасыз килсә, Имам Бухари һәм Муслим җыйныкларынан карый аласыз. Моның башкару өчен Имам Бухарида бу 338, 339, 340, 341, 342, 343,
345, 346, 347 номерлар астында килә. Имам Муслимда бу 368 номер астында килә. Шуннан якыннанрак таныша аласыз. Аллаһ субханаһу ва тааля булай дип әйтә. Бу Әл-Мәйдә сүрәсенең 6-нчы аятында дәвамы. Әгәр дә инде сез авыру, яисә сәфәрдә булсагыз, яки сезнең берәрегез хаҗәтханәгә барып килсә, ягъни бәдрәфкә барып килсә, яисә сез хатыннарга кагылсагыз, ягъни алар белән якынлык кылсагыз, һәм шуннан соң тәһарәт алу яисә гусулләнү өчен су тапмасагыз, чиста туфрак белән тәяммум кылыгыз. Аннан уч төпләрегез белән шул туфракка сугып, битләрегезне һәм кулларыгызны сыпырыгыз. Әл-Мәйдә 6-нчы аят. Шейх Усаймин аңлатып әйтә. Аллаһ субханаһу ва тааля сәфәрдә яки авыру булган кешеләрнең хәлен аңлатып китеп, су таба алмаган очракта алар тәяммум кылырга тиеш диде. Салкыннан куркуга килгәндә, Амр бин Ас радиллаһу анһу белән булган вакыйга моңа дәлил булып тора. Хәзер әйдәгез әлеге сахаба белән танышып китәбез. Амр бин Ас, Абу Абдуллах Амр бин Ал-Ас бин Вайл бин Хашим Ал-Кураши Ас-Сахми. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы. Курайшлар арасында зур дәрәҗәдә булган кеше. Ислам кабул иткәнчегә кадәр Курайшлар аны Эфиопияга, һиҗрәт кылган мөселманнарны кире Мәккәгә алып кайтыр өчен җибәрәләр. Без моны иншалла сиррәдән караячакбыз сезнең белән бу тарихны. Әмма ул аны булдыра алмый. Һиҗри исәп белән 7-нче елны ислам кабул итә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына һиҗрәт кыла. Аллаһ илчесенең үлеменнән соң бик күп яулап алуларда катнаша, Мисырны яулап алуны җитәкли һәм Умар бин Аль-Хаттабның үлеменә кадәр һәм аннан соң да берничә ел аның белән идара итә. Ягъни Мисырның җитәкчесе була бу машалла. Һиҗри исәп белән 43-нче елда вафат була. Аллаһ аннан разый булсын. Амин. Әйдәгез, монда Шейх Усайминның сүзләрен әйдәгез киридән укыйк, эзлеклелек югалмасын өчен. Салкыннан куркуга килгәндә, нәрсә дигез, чөнки иң башта әйтеп биттек бит, тәяммум әгәр кеше су таба алмаса, яки авыру булып, сәламәтлегенә зыян килер дип су кулланудан курыкса, яисә бик нык салкын булу сәбәпле су тотарга мөмкинлек булмаса, ул тәяммум ала дидегеме? Монда Шейх Усаймин тәэмин әйтә, салкыннан куркуга килгәндә, Амр бин Ал-Асның Амр ибн Ал-Ас белән булган вакыйга моңа дәлил булып тора. Көннәрнең берендә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям аны гаскәр белән яуга чыгарып җибәрә һәм төнлә йоклаганда ул төшләнә, ягъни полиция булымының белән. Шушы хәлдән соң ул тәяммум ала һәм имам булып басып намазын башкара. Кире әйләнеп кайткач, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аннан: "Эй Амр, син үзеңнең иптәшләрең белән җүнүп хәлендә намаз укыдыңмы?" дип сорый. Ул: "Әйе, Аллаһның илчесе, мин Аллаһның сез үз-үзегезне үтермәгез, дөреслектә Аллаһ сезгә бик рәхимле дигән сүзләрен искә төшердем һәм мин салкыннан курыктым. Шуңа күрә туфрак белән тәяммум кылдым да намазны укыдым" дип әйтә. Әлеге аят ул Ан-Ниса сүрәсендә килә 29. Һәм әлеге хадисне Абу Дауд китерә 304 һәм Әл-Хафиз үзенең Әл-Фат хезмәтендә бу хадисның тапшырылу чылбыры туры, ышанычлы дигән. Шейх Усаймин да мутивайта рахимахуллах, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның бу гамәлен раслый һәм намазын киридән укырга әмер итми. Зыян күрүдән курыккан кеше шушы зарар яки авыру үзендә булган кешегә охшаган. Ягъни салкын су белән куена калсам авырып китәрмен дип уйлаган кеше авыру кешегә тиң була. Шуңа күрә аңа тәяммум кылырга рөхсәт. Әмма мондый очракта бик мөһим шартны исәпкә алырга кирәк. Синең курку хиссең нык булырга тиеш. Әгәр дә сиңа бары тик шундый гына уй килсә, бу очракта аңа игътибар да ителми. Шуны бел, ди Шейх Усаймин. Тәяммум кылып алынган тәһарәт су белән алган тәһарәткә тиң. Су белән алынган тәһарәтне нәрсә бузган булса, тәяммум кылып алган тәһарәтне дә шул гына буза. Тәяммум аларга мәҗбүр иткән гузур, ягъни сәбәп юкка чыкса, ул чагында тәһарәт шулай ук бузыла. Шуңа күрә, әгәр дә кеше су булмаганлыктан тәяммум алса, соңыннан су тапса, ул чагында ул икенче намазга кадәр су белән тәһарәт алырга тиеш.
Хәтта тәһарәте бузылмаган булса да тәяммум белән алынган. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля туфрак белән чистарынуны бары тик су булмаган очракта гына чистарыну чарасы итә. Абу Хурайрадан радиллаһу анһу хәбәр ителгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйткән: "Хәтта 10 ел буена су таба алмаса да, чиста туфрак мөселман кешесе өчен тәһарәт, ягъни чистарыну булып санала. Әгәр дә су таба икән, ул чагында ул суны тәненә тигерсен, дөреслектә монда аның өчен хәерлелек. Ягъни су тигерсен дигәне, су белән тәһарәт алсын, гусл алсын." Әлеге хадисне Абу Дауд китерә, 332, 333, Әт-Тирмизи 124, Имам Ахмад үзенең Муснадында һәм Сахих аль-Җамих хезмәтендә килә бу 1666 номер астында. Сахих Бугари җыентыгында Имран бин Хусейннән риваят кылынган узун хадистә хәбәр ителгәнчә, бер кеше барысы яныннан да читкә китеп, Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям ияреп намаз укымый кала. Һәм менә шушы хадис белән танышыр алдыннан әйдәгез бу Имран бин Хусейн белән танышып китик әле. Әлеге сахаба кем бу? Абу Нуҗайд Имран бин Хусейн бин Убайд аль-Хузаи аль-Кәъби Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям данлыклы сахабаларыннан берсе. Хәйбәрне яулап алу елында ислам кабул итә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям белән хәрби юлларда катнаша. Умар бин аль-Хаттаб аны кешеләрне дингә өйрәтер өчен Басрага җибәрә. Аллаһ аның дугаларына җавап бирә торган булган һәм ул фитнәләрдә катнашмаган сахаба буларак билгеле. Һиҗри исәп белән 52нче елда Басрада вафат була. Радиллаһу ан. Аллаһ аннан разый булсын. Хәйбәрне яулап алганда ислам динен кабул итә. Ягъни бу ислам Пәйгамбәребезнең үлеменә кадәр 3 ел кала. Шулай кайсы иң зур сахабаларның берсе Хайбер вакытында ислам динен кабул итә. Иң күп сахаба, иң күп хадис җиткерүче сахаба кем? Иң күп хадис җиткерүче сахаба. Песи атасы. Отец кошечки. Субханаллах. Абу Хурайра субханаллах, шәчәсе бутыралармы инде субханаллах, машалла. Мусының уң кулында ничә бармак дигәч, 5 дип әйтергә тиеш булган кебек субханаллах. Абу Хурайра исеме ничек? Абдурахман. Әйе, Абдурахман ибн Сахар. Умер 58, әйе, 57-дә, 58-дә, 57-дә, 58-дә диделәр. Абдурахман ибн Сахар ад-Дауси. Шулай Хайбер сугышы вакытында Пәйгамбәребезнең үлеменә 3 ел кала ислам динен кабул итә. Әйдәс хәзер әлеге тарихны. Сахих Бухари җыентыгында Имран бин Хусейн риваят кылынган узун хадистә хәбәр ителгәнчә, бер кеше барысы яныннан да читкә китеп, Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям ияреп намаз укымый кала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аннан саллаллаһу алейхи ва саллям менә шулай. Кабатлыйбыз салаватны. Аннан сиңа безнең белән намаз укырга нәрсә кымшаулады дип сорый. Ул: "Мин җүнүб халатында идем һәм гусл алырга су таба алмадым" ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа: "Туфрак белән тәһарәт ал, сиңа шул җитә" ди. Соң менә шунда инде бу узун хадис әйткәнебезчә, һәм монда хадисның азагы китәрелә соңыннан су китерәләр һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул кешегә су биреп, әлеге суны үзеңә куй дип әйтә. Ягъни гусл алырга куша. Имам Бухари китерә 344 һәм Имам Муслим 682 әйткәнебезчә хадис кыскартылып бирелә. Әлеге хадистән аңлашылганча, әгәр дә су булса, ул чагында тәяммум кылу дөрес булмый. Бу гади халык арасында да кагыйдә буларак кулланыла. Су булса, тәяммум дөрес түгел диләр. Ягъни гарәпләр шундый гыйбарәне куллана. Ягъни су булса, тәяммум дөрес түгел. Гарәпләр бу гыйбарәне мәкаль буларак та кулланалар. Аның мәгънәсенә килгәндә, әгәр дә берәр мәҗлестә гыйлемле кеше була торып та, нинди дә булса сорау белән гыйлеме азрак булган кешегә мөрәҗәгать итсәләр, ул кеше су булганда тәяммум кылу дөрес түгел дип җавап бирә. Миннән сорамагыз, ә гыйлеме күбрәк булган кешедән сорагыз, янәсе. Шейх Усаймин дәвам итәләр рахимахуллаһ. Әмма кеше су таба алмаса, яисә аның гызыры юкка чыкмаса, ягъни авырый, ул чагында тәяммум аңа су белән тәһарәт алуны алыштыра. Һәм намаз вакыты чыгу белән тәһарәт бузылмый. Әгәр мусафир су таба алмау сәбәпле өйлә намазы укыр өчен тәяммум алса, һәм ястү намазына кадәр тәһарәтен бузмаса,
Аңа һәр намаз сайын тәһарәтен яңартып торырга кирәк түгел. Чөнки тәяммум намаз вакыты чыгу белән бозылмый. Монда асты шөрмәдә шундый сүзләр китерелә. Кайбер кешеләрнең уйлары буенча, әгәр син тәяммум алып тәһарәтле булсаң, ул чагында икенче намаз вакыты кергәч, тәяммумны киридән алырга кирәк, чөнки икенче намаз вакыты керү белән бу тәһарәт бозыла дип уйлыйлар. Бу дөрес түгел, шейх шул мәсьәләне аңлата. Һәм шейх дәвам итеп әйтә, чөнки бу шәргый тәһарәт, ягъни тәяммум кылып алган тәһарәт ул шәргый тәһарәт. Аллаһ субханаһу тәгалә әйткәнчә, битләрегезне һәм кулларыгызны сыпырыгыз. Аллаһ сезгә су югында яисә аны кулланып булмаганда мәшәкать һәм кыенлык тудыруны теләми, ләкин ул сезне пакландырырга тели. Әл-Маида сүрәсе 6-нчы аят. Аллаһ бу аятында тәяммумны паклану, тәһарәтле булу дип атады. Шулай ук Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям барлык җирдә минем өчен намаз уку урыны һәм паклану чарасы ителде диде. Хәзер аңлатып китербез моны. Хәлидә бу хадисне башта тулайым куйган. Барлык җирдә минем өчен намаз уку урыны һәм паклану чарасы ителде. Ягъни туфрак белән тәяммум алып паклану. Шуңа күрә дә минем өммәтимдәге кешене кайда гына намаз вакыты тотмасын, шул урында намаз укысын ди. Әлеге хадис Имам Бухари китерә 438 һәм Имам Муслим китерә 521. Менә монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Барлык җирдә минем өчен намаз уку урыны диде. Ягъни нәрсә дигән алтап? Безгә кадәр яшәп киткән өммәтләрдән аермалы буларак, мөселманнар өчен бар җир өстендә намаз укырга рөхсәт ителә. Аларга, ягъни безгә кадәр өммәтләргә исә гыйбадәтләрен билгеле бер урында гына башкару рөхсәт ителгән булган. Ягъни шул ширкәүләрендә яисә синагогаларында гына гыйбадәтләрен башкара торган була. Безгә әлхәмдүлилләһ бар җирне дә Аллаһ Тәгалә чиста итте. Кайда сине намаз вакыты таба, шул урында рәхәтләнеп намазыңны укы. Урмандамы син, яландамы син, ишек алдындамы син, бакчадамы син? Әлхәмдүлилләһ. Икенче бер хадистә аның намаз укый торган урыны җир һәм паклану, ягъни тәяммум алырга туфрак чарасы бар диде. Ягъни тагын бер кат. Аның намаз укый торган урыны, ягъни җир һәм паклану чарасы бар. Ягъни тәяммум алырга туфрагы бар диде. Бу хадисне Имам Муслим китерә. Имам Ахмад китерә үзенең муснадында. Шейх Усаймин әйтә рахимахуллаһ, ягъни тәяммум алсын да намазын укысын. Пакланырга бер сәбәп тә юк. Югарыда карап киткәнчә, тәһарәткә сакчыл караш намаз уку белән бәйле бик тә мөһим мәсьәлә булып тора. Монда шәраттагы бер бүлекне карап китә Шейх Усаймин. Карап китәгә без хәзер бүгенгә генә моны карап җиткерәләбезме? Машалла, монда бик күп әле бу. Тәһарәт мәсьәләсе. Әйтәгез зуам итәбез булдырылганча. Шейх Усаймин шәраттагы бер бүлекне карап китә, теманы тәһарәткә сакчыл караш хакында ди. Шуны белде Шейх Усаймин рахимахуллаһ. Үзеңнең киемеңне, тәнеңне һәм намаз укый торган урыныңны да нәҗистән паклау, шулай ук тәһарәткә сакчыл караш булып тора. Шуңа күрә син һич шиксез шушы өч нәрсәне, үзеңнең тәнеңне, киемеңне һәм намаз укый торган урыныңны нәҗистән чистартырга тиеш ди. Һәм Шейх Усаймин хәзер менә шушы өч нәрсәне карап китә. Беренчесе, киемне нәҗистән паклау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күремнәре булган хатын-кызларга, әгәр алар намазларын күрем вакытында киеп йөргән күлмәкләреннән укый торган булсалар, шул күлмәкләрен кан тапларыннан чистартырга, башта тырнаклары белән кырырга, соңыннан шул киемнең таплы җирен баш һәм имән бармаклары арасына кыстырып, ышкырга һәм су белән юарга әмр иткән. Имам Бухари 307 һәм Имам Муслим 291. Көннәрнең берендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә бер нәрсәгә тукталып карыйк. Менә машалла карагыз. Әлхәмдүлилләһ. Менә Аллаһның рәхмәте. Менә нинди генә хөкем әйтмик, менә шулай эшләргә кирәк, болай эшләргә кирәк дип әйттек икән, без нәрсә әйтәбез? Әлеге хөкем.
Шундый хадистә хәбәр ителә, шундый номер астында. Бу сахих хадис. Әлеге хадисне Имам Бухари китерә фәләнче номер. Әлеге хадисне Имам Муслим китерә фәләнче номер. Әлеге хадисне Абу Дауд китерә, Тирмизи китерә, Хаким китерә фәләнче номер астында. Машалла. Менә Ахлу сунна вал җамаа аларның бу аерылып тора торган билгесе. Ахлу сунна вал җамаа нәрсә генә китермәсен, нинди генә дәлил китермәсен, ал дәлилләрне алар Аллаһ Тәгалә әйтте, менә Кур'ан фәләнче сура, фәләнче аят, Пәйгамбәрбез әйтте, менә фәләнче хадис, фәләнче номер. Битте китте, машалла. Һәм сахабалар менә шулай аңлаган. Менә ничек җиңел, ничек рәхәт, машалла. Машалла. Аса кайбер китапларны укыйсың, кайберләрне укыйсың, субханалла. Тегеләй эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк. Тегеләй эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк. Кайда язылган соң, тегеләй эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк, субханалла. Пәйгамбәребезнең бик куркыныч хадисе бар, субханалла. Кем минем исемемнән нәрсә булса әйтә икән, ди, урыны җәһәннәмнән әзерләсен, ди, субханалла. Син бит инде мәсәлән әйтәсең икән шәригать турында. Менә шулай эшләргә кирәк, менә булай эшләргә кирәк. Без нәрсәгә генә нигезләнеп әйтәләбез, шулай эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк. Әгәр Аллаһ Тәгалә әйткән булса, һәм Пәйгамбәребез әйткән, шулай дип өйрәткән булса. Әгәр бу Аллаһтан да килми икән, Пәйгамбәрдән дә килми икән, һәм син әйтәсең икән, менә шулай эшләргә кирәк, менә тегеләй эшләргә кирәк. Шәригатебездә. Аллаһ кабул булсын өчен. Әгәр бу Аллаһның сүзе, әгәр бу Пәйгамбәрнең сүзенә туры килми икән, Аллаһ сакласын, бу бик куркыныч сүзләр. Бу бик куркыныч сүзләр, машалла. Әмма без монда күрәбез, әлхәмдүлиллаһ, ничек рәхәт, машалла. Ничек җиңел, машалла, субханалла. Башында итми, авыртмый, машалла. Әлхәмдүлиллаһ. Менә хакыйкый галимнәребезнең. Һәм беләсезме, менә шушы хакыйкый галимнәребезне ни өчен яратмыйлар? Менә шуның өчен яратмыйлар. Чөнки алар хакыйкый галимнәребез Пәйгамбәребезнең сөннәтен җиткереп, аларның менә шушы ялган карашларын җимерәләр. Ничә еллар буе кешеләргә сөйләп бирделәр бит, менә шулай итәргә кирәк, булай итәргә кирәк. Хоп, бер галим әйтте, кардәшем, алай түгел, менә Пәйгамбәрнең сөннәтеннән булай килә. Һәм нәрсә диләр? Син вахабит. Һәм әйтәләр, җәмәгать, менә бу галимнең хезмәтләрен тыңламагыз. Ул вахабит. Шейх Усайминне вахабит диләр. Менә карагыз, машалла. Без Шейх Усайминнең хезмәтен каямында вахабизм, машалла, субханалла. Киресенчә, укыган сайын, субханалла, шул кадәр рәхәт, машалла. Иманыңның артканын сизәсең, субханалла. Иманыңның артканын сизәсең, субханалла. Нәрсә генә китермәсен Шейх Усаймин. Нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә әйтте, фәләнче сура, фәләнче аят. Пәйгамбәрбез әйтте, менә шуңа танышасыз килсә, Имам Бухари җиңдән кайтыгыз фәләнче хадис, Имам Муслимның җиңдән кайтыгыз фәлән хадис, машалла. Менә бу сахаба менә булай дип әйткән, менә бу сахаба бу галим булай дип әйткән. Бетте. Үзенең бер сүзе дә Шейх Усайминның, субханалла. Аны әйткән сүзе дә менә шушы Аллаһның аятларына, Пәйгамбәрбезнең ниләрне. Әгәр нинди дә хөкем чыгарып әйтә, ул үзеннән уйлап чыгарып әйтәмсең. Юк, ул аңа кадәр булган зур галимнәребезнең, сахабаларыбызның, табигиннарыбызның, аларның укучылардан килгән галимнәрнең сүзләрен әйтә, субханалла, машалла. Шулай менә шулай зур галимнәребезнең Шейх Әл-Албани. Субханалла, ул тамак төпләрендә кайберләрнең сөяк кебек. Ни өчен? Чөнки ул Пәйгамбәрнең сөннәте белән тегеләрне паран-саран, субханалла, карап себереп ата. Тегеләрнең фикерләрен. Булай итәргә кирәк, тегеләй итәргә кирәк. Шуңа күрә аны яратмыйлар. Һәм нәрсә диләр? Ой, Шейх Әл-Албани, нәрсә инде ул? Вахабит, тегеләй булай. Һәм Шейх Әл-Албани үзенең сүзләре бар. Менә ди, миңа ялгайлар ди. Менә Шейх Әл-Албани тегеләй дип әйткән, Шейх Әл-Албани булай дип әйткән, кайын алган уланы, кайын уйлап чыгарган уланы. Шейх Әл-Албани нәрсә әйтә? Бу минем уйлап чыгарган сүзләрем түгел ди. Мин Имам Шафииның сүзләрен җиткерәм ди. Мин Имам Ахмадның сүзләрен җиткерәм ди. Мин Имам Маликның сүзләрен җиткерәм. Аңа кадәр булган зур галимнәрнең сүзләрен эзләгән, тапкан, рукописләре, кул язмаларын өйрәнгән, укыган, шушы гыйлемне үзенә туплаган һәм шушы гыйлем нигезендә, шушы зур багаж нигезендә әйтә. Бу җәмәгать булай. Ни өчен? Чөнки Имам Шафииның фикере килә, менә теге хадисне җиткерә. Имам Шафии ул шулай дип аңлаткан әлеге хадисне, тегеләй әйткән, булай әйткән. Менә шундый әсәр килә, менә сахабалар сөйләй әйткән. Бетте, машалла. Кем менә шушы галимнәребезнең хакыйкый хезмәтләре белән таныша, ул киресенчә сизә, субханалла, аның иманы артканын гына. Кем инде куры фикергә генә нигезләгән китап укый, киресенчә аның иманы зәгыйфләнә генә. Тегеләй итәргә кирәк, булай итәргә кирәк, тегеләй итәргә кирәк, булай итәргә кирәк, субханалла.
Ау. Тиматектен, кем, например, Кля. как говорит, Ага. кем выдумывает то, что... Ну, кто-то говорит и выдумывает то, что этот продукт создал, то пускай готовит вместо ешь. Әйе. А если, например, если Мәсәлән. кішкене что-то рассырады, конечно, знаешь, что это правда? Конечно, это чтобы он поверил, пророк сказал, то ведь можно? Әгәр бу хадис түгел икән, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, әйтергә ярамый. А если вот... Әгәр хадис икән, Не знал то, что он хадис, только он не верил. Но если он сказал то, что он пророк, это то вот можно? син әгәр синнән дәлил сөрелер икән, син әйтергә тиеш, син белән әйтергә тиеш түгел, былай эшләй башлап, син әйтергә тиеш. Әгәр беләсең инде, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шулай дип әйткән. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям былай дип эшләгән дип әйтә кирәк. Ни өчен? Чөнки синең сүзләрең дәлилләргә нигезләнгән булсын өчен, коры сүз генә булмасын өчен. Әгәр син әйтәсең, былай эшләгез. Мәсәлән, мин сиңа әйтәм, нигә мин сиңа карап тегеләр эшләргә, былай эшләргә тиеш. Дәлилең нинди дип. Дәлилгә субханалла, дәлил дигән сүзне әйттеләр. Ой, менә нәрсә уйлап чыгарганнар, дәлил сүрләр. Ибн Аббас радиллаһу анһума. Ибн Аббас әгәр дә сахабаларның берсе шәргый хукым буенча нәрсә дә әйтә икән, Ибн Аббас әйтә торган булган. Башта Аллаһ Тәгалә белән ант итте. Менә шул сүзләр Пәйгамбәрбездән дип. Тик шу валлаһи Пәйгамбәрбезнең сүзләрен еш кабул итә торган булган, субханалла. Бары тик бер генә кешедән сорамый торган булган Ибн Аббас. Аллаһ белән ант итте. Кемнән? Иң бөек сахаба кем? Абу Бакрдан гына сорамый торган булган. Аллаһ белән ант ит. Әйдә, бу сүзләр Пәйгамбәрбездәнме, юкмы дип. Сахабалар субханалла Аллаһ Тәгалә алар хакында әйтә: "Радиллаһу анһум ва радуан." Мин алардан разы идем, субханалла. Җәннәт белән сөендерелгән кешеләр, субханалла. Җир йөзендәге пәйгамбәрләр һәм расуллардан кала иң яхшы, иң хәерле кешеләр менә шулар бер-берсеннән сорый торган булганнар. Әйдә, дәлилең нинди? Пәйгамбәрбездән Умар ибн ал-Хаттаб. Машалла. Шундый килә бит. Абу Муса ал-Ашари алышмасам. Килә дә юне 3 мәртәбә шакый. Ашмыйлар моңа. Һәм китеп бара. Һәм сонда Умар тегенең янына килә, ачланыбрак. Син нәрсә ди? Мин җитешәлмәдем генә ашыра. Син нәрсә ди? 3 тапкыр шакыдың да китеп бардың. Пәйгамбәрбез үзгә өйрәтте ди, 3 тапкыр шакыгыз да ди. Әгәр ишкән ачмыйлар икән, борылып китеп барыгыз. Һәм шунда Умар ибн ал-Хаттаб нәрсә ди? Абу Муса ал-Ашари субханалла зур галимнәрнең берсе сахаба. Моңа Пәйгамбәрбезнең хадисен әйтте. Умар әйтә, тегендәге җәмәгатьтә отырган кешеләргә. Әйдәгез, әйтегез ди, кайсыгыз раслый ала бу кешенең сүзләрен ди. Абу Мусаның сүзләрен кайсыгыз раслый ала ди. Пәйгамбәрбез чыннан да әйттеме шул сүзне ди. Һәм тегеңә кемдер әйтә сахабалардан, әйе, я амирул муъминин, Пәйгамбәрбез чыннан да саллаллаһу алейхи ва саллям шулай дип әйтте ди. 3 тапкыр шакыгыз, ишекне ачмыйлар икән, китеп барыгыз ди. Машалла. Һәм кайбер риваятларда килә, Аллаһ алам, асы теге достоверный микән, юк микән? Янәсе Умар ибн ал-Хаттаб әйткән, субханалла, бөтенесе белә, бер Умар гына белми дигән. Һәм менә бу хадистан гына без нинди дәлил алабыз, нинди файда алабыз? Кайбер кешеләр әйтә, мәсәлән, инде бер галимнәр артыннан фанатикларча иярәләр алар. Асылда ул галим артыннан иярмиләр инде. Янәсе шул галимнең исеме белән бәйле булган мәктәпкә иярәләр. Һәм әгәр әйтәсең икән, ләкин бу бит мәсхабта булай килми, бу дөрес түгел. Без Пәйгамбәрнең сүннәтенә каршы килә. Һәм алар нәрсә ди? Нәрсә ди? Бу галим белмәгән шулай. Бу галим белмәгәнме әллә диләр. Без нәрсә әйтәбез? Әйе, белмәгән. Нәрсә? Нинди проблема бар? Әгәр бар нәрсә дә белсә, ул бит галим булмас иде, пәйгамбәр итеше булыр иде. Умар ибн ал-Хаттаб белмәгән, субханалла. Нәрсә әле Умар ибн ал-Хаттаб тасын әле галим белми. Әгәр галимнең бу белмәү, ул бер дә бит аның түбәнсетү, аның дәрәҗәсен төшерү дигән сүз түгел. Белмәгән. Чөнки бар гыйлем дә бит бер кешедә туплана алмый. Шуңа күрә дә бар гыйлем дә бит инде. Ничек мәсәлән шул хадисләр җыентыгын гына алсак. Мәсәлән, әле бар хадисләрдә Абу Хурайрадан гынамысың? Юк. Индидер хадисне Абу Хурайра белмәгән, Анас ибн Малик белгән, кайсыдыр хадисне Айша белмәгән, Абдуллаһ ибн Умар белгән. Менә шулай итеп барысын бергә туплап, субханалла, инде гыйлем җыелган, машалла. Шуңа күрә менә шулай кешеләр әйтләр икән, нәрсә? Син беләсең, шундый галим белмәгәнме? Нәрсә дибез? Әйе. Шушы галим белмәгән дип без әйтмибез, шушы галим белмәгән дип башка галимнәр әйтә. Ул галимгә бәлки аңа барып җитмәгәндер, бәлки ул хадисны ишетмәгәндер, бәлки ул хадисны дөрес түгел, сахих түгел дип кабул итмәгәндер. Аллаһ алам. Кем пәйгамбәрнең сүннәте белән таныша, бу мәсьәләләргә инде җавап бирә алалар. Ярый, әйтәгез, шул шурында нукта куеп торабыз. Әлеге тәһарәткә сакчыл караш хакында дигән бүлекне инде без яңадан киләсе дәрестә карап китербез иншалла.
Шундан ук куябыз. Джазакумуллаху хайран. Субханакаллахумма бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля ант. Астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатух.